XVIII гасырда Карл Линне исемле швед ботанигі чәчәк сәгать ясый. Сәгать чәчәкләрнең ачылу вакыты нигезендә эшли. Чәчәкләр көннең билгеле вакытында ачыла һәм ябыла. Ленинның планы идеаль булмаса да, аның идеясы асылда дөрес була. Чәчәкләр чыннан да үз режимнары белән вакытны тоя. Иртәнге чәчәкләр сәгатькә караган кебек иртән-иртүк ачыла. Аксу лиләре шиңсә, димәк кич төшкән. Төнге чәчәкләр исә аңлашыла ки, төнлә генә чәчәкләрен ача. Ләкин үсемлекләр вакытны ничек тоясың? Сүз уңайыннан, үсемлекләр генә түгел әле, җир йөзендәге күп кенә организмнар көннең кайсы вакытында булуларын тоя бугай. Моның сәбәбе тере организмнарның эчендә теркәлүче сәгатьнең циркад ритмнарында. Бу биологик сәгатьләр аларга вакыт артыннан күзәтергә һәм җайлашу өчен мөһим тышкы сигналларны күрергә ярдәм итә. Бу бик мөһим, чөнки планетабызның хәрәкәте һәм әйләнүе ешлыгы даими рәвештә хәрәкәттә булырга мәҗбүр итә. Тик гадәти бу цикл буенча үзеннән-үзе бара. Циркад ритмнары төрле сигналларны белештереп, организмга кайчан уянырга, кайчан йокларга һәм кайчан уяу булырга кирәклеген хәбәр итә. Үсемлекләр өчен яктылык һәм температура үзгә сигнал, алар молекуляр дәрәҗәдәге реакцияләрне эшләтә. Яфрак, чәчәклек, сабак күзәнәкләрдә фитохром бар. Бу яктылыкны танучы нәни молекулалар. Яктылыкны таныгач, фитохром химик реакциялар чылбырын башлый һәм сигнал күзәнәк төшенә барып җитә. Анда транскрипцион факторлар яктылыкка бәйле процесслар өчен җаваплы аксымнар синтезы башлый. Мәсәлән, фотосинтез өчен җаваплы аксымнар фитохром үсемлеккә төшкән яктылыкны гына түгел, ул үсемлеккә төшкән яктылык дулкынының озынлыкларындагы аерманы да тоя. Шундый искиткеч төгәл сиземләү сәләте белән фитохром үсемлекләргә көн уртасы белән кич арасындагы аерма вакытын тоярга мөмкинлек бирә. Кояш астында утырамы яисә күләгәдәме? Мөһим түгел. Үсемлек химик реакциядән тышкы мөхиткә бәйле рәвештә җайлаштыра ала. Бу барыннан да иртәрәк уянучы үсемлекләргә кагыла. Мондый үсемлекләр кояш чыкканчы берничә сәгать алдан җанлана һәм фотосинтез аппараты өчен РНК матрицасы синтезлаштыра. Фитохром яктылыгының көчәюен хәбәр иткәч, үсемлек яктылыкны тотып алучы молекулаларның күбрәк ясый. Димәк, ул иртә дәвамында синтезлый һәм үсә ала. Таң атканда яктылыкның туплаганнан соң, көннең икенче яртысында үсемлек озын энергетик чылбырлар, глюкоза полимерлары, мәсәлән, крахмалны синтезлый башлый. Кояш бата һәм эш тәмам, ләкин үсемлек төнлә йоклап ятмый. Кояш яктысы булганда, үсемлек көне буе синтезлаган крахмалны таркатып, матдәләрне эшкәртеп үсә. Күп кенә үсемлекнең сезонлы ритмнары бар. Кышкы карга күмелеп, яздан яңадан уяна алар. Фитохром көннең озынлыгын һәм яктылыгын көчен сизә. Әмма әлегә аның температура үзгәрешен аңлау механизмы өйрәнелмәгән. Бу система үсемлеккә яңа мәгълүмат тапшырып, җылы һавада сиркәләнү өчен чәчәк атырган ди. Циркад ритмнары үсемлеккә тышкы мөхит белән бәйләнүче система. Бу тирбәлешләр үсемлекнең үзеннән килә һәм үсемлекнең үз ритмы бар. Алай гына да түгел, бу сәгатьләр тышкы мөхитнең һәм сигналларның үзгәрешләренә җайлаша ала. Даими хәрәкәттә булучы планетада нәкъ менә циркад ритмнарының үсемлеккә көндәлек җавапларын үтәп, үз вакытларын кадерләргә мөмкинлек бирә. Гыйлем проекты өчен Фирүзә Шәйхуллина укыды. Татарстан радиосында яздырылды. Гыйлем 2016.